мәчете элеккеге эшен дәвам итәчәкме анда, яисә инде анысы инде мәчет буларак кына калачакмы? Әйе, бөтен безнең шушы беткәч, Сөләйман мәчетендә эшләүчеләр бөтенесе монда эшләргә киләләр инде. Дигәндә мәхәллә халкы өчен мәчет булып кала инде Сөләйман мәчете. Алла бирсә, һәм матур гына шушы юнәлештә эшне алып барыр дип өметләнәбез. Хәзрәт, менә мәчет дигәчен, анда бит менә мәхәллә халкы да керергә рөхсәттер бит. Монда кереп алар да мәхәллә халкы да намаз укый алачакмы? Әлбәттә, бу бит мәчет бөтен кешеләр өчен. Монда яшәүче, мәхәлләдә яшәүче кешеләр һәм дә кем тели икән, бу мәчеткә кереп намаз укый ала, җомгалар алып барабыз, төрле бәйрәмнәр булачак монда, гает намазларына да. Менә бу бик зур бүлмә, монысы нәрсә өчен уйланылган? Монда Монда китапхана була, анда компьютерлар, уртада компьютерлар булачак. Бу общежитие булачак, монда торак. Монда яшәячәкләр инде. Яшәячәкләр, анда монда кроватьлар булачак, шкафлар, шунда ди, шундый якты бүлмәләрдә яшәячәкләр. Һәрбер һәрбер кат нидә алтышар бүлмә хатын-кызлар өчен, тегендә ир-атлар өчен. Күрмәүчеләр өчен махсус тоткычлар монда каралган булачак, теге тотынып киләчәкләр. Ишек ишек башлангач шулай ул нитә, түгәрәкләнә. Илдар хәзрәт, без хәзер Ярдәм мәчетенең икенче катында. Монда нинди бүлмә уйланылган? Икенче катта укый торган бүлмәләр. Монда һөнәр өйрәнү бүлмәсе, монда ир-атлар ягыннан, монда массажга өйрәнәләр, монда башка төрле һөнәрләргә өйрәнү бүлмәсе бу. Хәзрәт, монда хәзер радиоузел бүлмәсенә килеп кердек. Нинди максатта хезмәт итәчәк бу? Монда радиорубка булачак, шунда алар төрле тапшырулар үзләре өчен, монда теге үзәк өчен алып барырлар, теге күрмәүчеләр, сәләтле күрмәүчеләр һәм дә төрле игъланнар шуннан бирәбез. Коляскалы инвалидлар өчен шундый бәдрәфләр аерым. Махсус алар өчен уйланган. Махсус шулай тоткычлар да бар, шулай теге тәгәрәт алырга. Коляскалар белән монда борылып да була. Нинди проблемалары бар хәзерге вакытта бу мәчетнең? Ярдәм кирәкме Ярдәм мәчетенә? Әлбәттә, бу күрәсез нинди матур, шундый матур урында төзелеп бара мәчет. Ләкин шушыны бетерер өчен анда әле күп нәрсәләр кирәк. Йоклый торган ниләр, кроватьларга, ниләргә, компьютерларга һәм дә башка төрле әсбаплар алыр өчен әле акча җитми. Шуңа күрә теләгән кеше ярдәм кулын сузса, бик саваплы булыр иде дип саныйбыз. Чөнки бу тарихка керә торган вакыйга инде бу.